Үзебезнең җирлегебезнең Бүләк авылы кызы, шагыйрәбез, активистыбыз. Ну, синең турында бик күп сүзләр әйтергә була. Аның бишенче китабын ачу бәйрәме тантанасына җыелдык. Мин Гөлчәчәккә килгәндә инде бик күп сүзләр әйтәм. Нинди бәйрәм булса да, Нинди эш булса да, ул беренче һәм иң беренче миңа тәкъдим итә Марат абый, безнең бит янә группалар бар. Шулай итсәк, ничек булыр, оештыручы активистка инде, бик зур рәхмәт аңа. Мин барлык үзебезнең коллектив исеменнән, авыл халкы исеменнән бу ханыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Исән-сау булсын, семьясы һәрвакыт шулай шат күңелле, матур булсын, балалары сау-сәламәт булсын. Ә аның кызлары да, малайлары да артистлар. Аңлата беләсез. Каяндыр менә шушы 2, 3, 4 юллыкларда гына да кеше бәлки ничәдер еллар әйтә алмаган фикерне сез момент кына менә шушы 4 юллыкта әйтеп бирә аласыз. Ул мәхәббәткә килеп керсәң инде, белмим. Сезнең шигырьләрегездә ул мәхәббәтнең прототиплары кемнәрдер дә, кемнәргә багышлап язасыздыр да. Кемнәр дип әйтү минем дөрес түгел. Ул бәлки бер генә кешедер инде. Бер генә образдыр. Шуннан чыгып язылган хисләрдер инде ул. Мәхәббәт кенә түгел, карагыз әле, тормышчанлык сезнең шигырьләрдә, сезнең әсәрләрдә бүгенге көндә. Анда патриотизм да бар. Анда авылга багышланган да бар, туганнарга багышланган да бар. Сезнең абыйгыз турында да бар. Әфган турында да бар. Проблемалар турында да бар. Менә шушыларны чыннан да бүгенге көндә яза белгән кеше, мин аларны кабатлап әйтәм, ул олы шәхес дип. Тора безне туган як белән бәйләп, Үткәннәрдән алар һаман чакыра төсле иде. Туган якка, туган якка ашкынып тора күңел. Туган яксыз, туган яксыз яшәве мөмкин түгел. Туган яксыз, туган яксыз яшәве мөмкин түгел. Ни булгандыр, курчагыма елый да елый бүген. Бишегенә салган идем, йоммыйча ята күзен. Почмакка да бастырдым, имезлеген дә каптырдым. Аптырадым, йөдәдем, нишләргә дә белмәдем. Елавыннан туктамагач, җаен барыбер белдем. Мә, елак балаңны, диеп, әнигә илтеп бирдем. Тик ни гаҗәп, әни алгач, бер тавыш да булмады. Тылсымлы микән соң әллә әниемнең куллары? Садретдинова, Бүләк, Бүген минем туган көнем, Кояш белән уяндым. Чәчләремне тарап куйдым, Битемне юып алдым. Шул чак әби килеп керде, Шатлыктан балкый йөзе. Бәйрәмең белән, бәбкәм, ди, Кочаклап алды мине. Сюрпризым бар сиңа, ди, Әйдәле минем белән. Ишек алдына чыгуга, Гаҗәп күренеш күрәм. Аппак кына, йомшак кына бер бәти тора басып. Шатлыгымнан көлә-көлә күтәреп алдым кочып. Минем туган көн җиткәнен кайлардан микән белгән иң яраткан сарыгыбыз Бүләк бәрән китергән. Чечек, много можно говорить о тебе. А говорить можно, судя по залу, какое уважение есть к вам. Это дорогого стоит. И вы знаете, сегодня очень много мероприятий в городе, в районе проходит. Но, когда Гульчачак позвонила и пригласила, я не мог отказать. Потому что она работала у нас в трудные годы оператором АЗС. И с таким уважением к ней относились водители, Тогда проблем было очень много. Иногда никого не заправляла, а машины выезжали. Удивительно, но ее улыбка, ее взаимопонимание и находить общий язык с водительским составом, это не так-то было легко. Но она справлялась. Кроме того, с каким удовольствием она воспитывала приемных детей. Многие в нашем коллективе были удивлены, но она с честью справлялась. Дай бог здоровья, вот за это ей стоит поаплодировать. Милая Гульчачек, мы с тобой уже давно дружим творчески. И хоть мы творим на разных языках, но ведь мы, и ты тоже, вот мы пишем стихи для души людей. А мы знаем, что в душе нет национальностей. Я поздравляю тебя с таким знаменательным праздником, поздравляю с творчеством, поздравляю с тем, что у тебя оказывается так много людей, друзей. Но я хочу тебе прочитать и всему залу стихи, которые вы никто не знает, ее стихи. Я хочу ее стих прочитать на русских языках, на русском языке. Я перевел несколько стихов, занимался ее творчеством. Послушайте, пожалуйста. Если только я смогу, стану я волшебником, перекрашу в белый цвет черные передники, в сердцах льдинки у людей жаром растоплю, превращу своих друзей, всех их полюблю. И лентяев всех бы я заставила работать, чтоб трудились целый день до седьмого пота. Кто родителей забыл, кто бы вспомнил снова, всех больных на свете я вылечу по новой. А родителей кукушек задуматься б заставила, надрала бы уши им, пусть и не по правилам. И от пьянства я бы всех отучила б сразу, в этом мире столько бед от такой заразы. И молиться стали б люди в доброте своей, обратил взоры к Богу всех своих детей. Я об этом мечтала до скончания века. Ах, как жаль, что родилась я просто человеком. Әйтеп киттеләр, биш китабы чыккан дип. Ләкин мин монда төзәтмә кертәм, Гөлчәчәк. Менә бу китапны эшләгәндә үк без инде Гөлчәчәкнең шигырьләренә, аның язмаларына таянып эшләдек бу китапны. Китап бер тында эшләнде һәм бик матур иттереп аны Бүләк авылында шушы Сазыкүлнең тарихын китап презентациясе булды. Менә Дамир Рашатович, хәтерлисез бит. Гел менә зур клубның тулган иде халкы. Шундый алар бер төрле үзләренең тарихын барларга инде шундый сусаганнармы, яисә алар инде үзләренең талантларын шундый барлап чыгасылар килгәнме? Чөнки Бүләк авылыннан атаклы безнең шагыйрьләребез һәм язучыларыбыз Ләис белән Фаиз Зөлкәрнәйләр. Алар гына да түгел, әле башкалар да бар, шагыйрьләр дә һәм каләм тибрәтүчеләр дә. Ләкин әле ул Бүләк авылында тагы без ике академикны да җыйдык. Шуңа инде мин Гөлчәчәкнең менә шушы кичәсен үтүдә, үткәрүдә бик теләп килдем. Владимир Алексеевич әйтмешли, бер звоногы да җитте. Җилдәй җитез йөгерек балам, бер басасың, биш баса. Бүтәнчә була да алмый, минем улым ләбаса. Аюны да иярләр иде, менәр иде айга да. Хыяллары белән үзе йөзә әллә кайларда. Аюны да иярләр иде, менәр иде айга да. Хыяллары белән үзе йөзә әллә кайларда. Искитмәле шигырьләре, аның әле характеры да шундый, шундый тәвәккәл кеше ул. Аның башына нәрсә килде, шуны эшләми калмый ул. Ул безгә үрнәк булып тора. Мин инде теге арада олырак кеше булгачтын, аларга, алардан, алар миннән үрнәк түгел, мин алардан үрнәк алам. Гөлчәчәккәем, җаныкаем, иҗат чишмәңнең иң ургып ага торган вакыты. Шуңа күрә сиңа тауларны, ташларны җимереп, алдыңда торган барлык Нинди генә авырлык булмасын, әлбәттә, барысын да җиңеп, тормышыңны дәвам итәргә язсын. Балаларыңның бәхетләрен, тәүфыйкларын күреп, парлы булып, оныклар күреп, оныкларның никах туйларында ак әби, ак бабай булып утырырга язсын сезгә. Апага да Ходай Тәгалә озын гомер бирсен, шушы балаларны үстергән өчен. Иң яхшы теләкләрем сиңа, иҗат уңышлары сиңа. Тагын дәвам итсен. Менә бит инде ул әле ул нәрсәдер минем кебек юмор язган кеше онытылырга мөмкин. Ә менә җырлар язган кеше ул, ул бит тарихта кала, Аллаһы боерса. Менә кая гына барсак та горурланып тыңлап утырасың, менә Гөлчәчәкнең җыры, Айгөлнең җыры дип. Шуңа күрә озын-озын Иҗат юлы булсын сиңа, уңышлар сиңа. Һәм инде традицион бүләгем, үз кулым белән эшләгән түбәтәй. Моны тоттырам гына инде, түбәтәең бар икән. Уңышлар сиңа. Әйе, тагын киңәш Аңымда салынган ул минем каныма, Алыштырмам туган телемне мин, Күкрәгемдә җаным барында. Татар телем затлы зиннәтем, Тоеп яшим аның кыйммәтен. Мәҗбүр итсәләр дә башын имәс, Татар дигән горур милләтем. Саклар чакта аны саклыйк без, Кадерлик без аны, яклыйк без. Имин булса гына телебез, Имин булыр туган җиребез. Туган телнең тәмен бала чактан Әнкәм миңа җайлап сеңдергән. Татарлыгың белән горурлан дип, Калфагымны башка кидергән. Милләтемнең шушы горур таҗын Башларымда йөртәм бүген дә. Сөбханаллаһ диеп соклансалар, Канат үсә ике иңемдә. Сөйләшсәм дә төрле телләрдә мин, Әнкәм телен һич тә онытмам. Туган телем, назлы гөлемнең мин Тамырларын мәңге корытмам. Юктыр җирдә газиз кешеләрне югалтуга тиңләр авырлык. Киткәннәргә бездән дога кирәк, калганнарга күркәм сабырлык. Бу дөньяда бары кунак шул без, бизмәннәрдә язган язмышлар. Гомер буе озата барыр, ахры, Йөрәктәге әрнү-сагышлар. Әткәй-әнкәй рухын рәнҗетмичә, Көч бир, Раббым, алга барырлык. Тоткан кыйблабыздан тайпылмыйча, Догачылар булып калырлык. Әниемнең ихлас догалары Саклап йөри барыр юлымда. Инде бүген үзем дога кылам, Тәүфыйк сорап кызым, улыма. Һәр иртәмне бисмилладан башлыйм, Дога белән ачам күземне. Хәвеф-хәтерләрдән берүк сакла, Ишетә күр, Раббым, сүземне. Әнкәмә. Күкрә, күкрәк сөте белән иман иңгән, Догаларын әнкәй көйләүгә. Бала чакта татлы төшләр күреп, Изрәдек без йомшак биләүдә. Тукталдым аланнарда, Сокландым баланнарга. Бар ялкынымны бирәмен Кабына алганнарга. Сөялдем сөяннәргә, Тибрәлдем имәннәрдә. Бар ялкынымны бирәмен Кадерем белгәннәргә. Кеше булып калу өчен җирдә күп тә кирәк түгел әллә ни. Кеше хәлләренә керә белсәң, тормыш үзе юмарт бәяли. Әллә без, әллә заман. Бөтен нәрсә үзгә хәзер, бөтен нәрсә икенче. Белем белән генә булмый, кирәк арттан этүче. Ишекләр үзе ачыла, калын булса кесәләр. Без дә айга менәр идек, бераз арттан этсәләр. Һич аерам димә хәзер, начар белән әйбәтне, Акчаларга алыштырдык әдәп дигән гадәтне. Адым саен бәзык гамәл, адым саен хыянәт. Болай булса атлап түгел, чабып килер кыямәт. Булганына шөкер итми, нидер даулыйбыз һаман. Әллә үзебез гаепле, әллә гаепле заман. Белмәссең. Интернеттан башка хәзер тормыш юктыр шикелле. Безнең дуслыкка да менә шул сәбәпче бит инде. Ярый әле интернет бар, булмаса нишләр идек? Хәл-әхвәлне белешә алмый, утларга төшәр идек. Дуслык күперен салдык, хәзер ике арага. Интернеттан хәбәр алсам, бар борчулар тарала. Шөкер итеп куям тормышыма. Шау чәчәктә корган оябыз. Иңне иңгә куеп менә бүген җимешләрен бергә җыябыз. Сине миңа, мине сиңа, Раббым, гомерлек пар итеп яраткан. Мин барына әзер түзәргә, тик аермасын парлы канаттан.